Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хозур таба тамашачылары. Эфирда Имам Насырык тапшыруы. Сездән килеп төшкән сорауларга шушы студиябызда имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә андый сораулар саламыз, аларны әлбәттә экранда күргән адреска юллый аласыз, иншалла җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенге тапшыруыбыз килгәндә, әлхәмдүлиллә, бүген безнең студиябызда кунакта Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тәрбиячесе һәм инде Казаныбызның Рөстәм мәчетенең имам хатибы Исмаил хәзрәт Бикин. Исмаил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи тағала ва баракатуху. Әлхәмдүлиллә, инде шушы мөбарәк көннәрдә сезне күрергә насыйп булды. Хәзрәт, сораулар бик күп һәм без бүгенге тапшыруны тулысынча ничектер бер тема астында ясыйсы килә. Ул да булса Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям турында булыр. Саллаллаһу алейхи. Хәзрәт, инде бөтен кеше дә ишеткән бардыр, инде менә кемдер әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд, кемдер әйтә Расулыбыз Мөхәммәд, кемдер әйтә Аллаһ Тәала бик күп илчеләр җибәргән ди, кемдер әйтә Аллаһ Тәала нәбиләр җибәргән ди. Менә Пәйгамбәр, Расул, Нәби, илче сүзләренең аермалары һәм охшашлыклары нәрсәдә? Без теләсә кайсы пәйгамбәрне шушы сүз белән атый алабызмы? Әллә инде без теләсә кайсы менә Аллаһ Тәала җибәргән шушы менә пәйгамбәр дип әйтик инде условны гына хәзерге вакытта пәйгамбәр дип әйтә алабызмы? Әлләки инде илче дип әйтергә кирәкме, Расул дип әйтергә кирәкме? Аларның менә аермалары нәрсәдә яки охшаш яклары нәрсәдә? Бисмилла ва салату ва саламу аля расулилlah. Һәрбер расул ул пәйгамбәр. Ни сәбәптән? Әгәр дә Аллаһ Субханаһу Тәаләдән кешегә вахи иңсә, фәрештә аша Җибрил алейһиссалам. Гадәди хәлдә шушы вахиләрне китергән. Аллаһ Тәаләдән хәбәр. Вахи нәрсә дип әйткән вакытта Аллаһ Тәаләдән бер хәбәр. Аллаһның сүзен әмерен җиткезгән фәрештә. Аллаһтан сиңа шушындый кушу бар. Аллаһ Тәаләдән шундый мәгълүмат бар. Бер ачылыш китә. Һәм дә шушы вакыттан гади кеше пәйгамбәргә әверелә. Һәм дә өстәмә пәйгамбәрләргә Аллаһ Субханаһу Тәала биргән мугъҗизалар. Мугъҗиза дип әйткән вакытта ул фокус түгел ул. Нинди булса бер акылыбызга сыймаган әйберне күрсәтү генә түгел. Шаккатыра торган. Бу шул эш кайсысы икенче кешеләр аны кабатлый алмыйлар. Һәм дә шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям һәм дә мәрхәтле булган пәйгамбәрләрнең нинди мугъҗизалары булса, хәзерге вакытка хәтлек ул мугъҗизаны кешеләр кабатлый алмый. Шуның белән ул мугъҗиза дип атала. Бар кәрамәтләр. Кәрамәт инде ул кешедә булырга мөмкин, ул гади кешедә дә. Кемдер ризыгында бәрәкәт, ул килә синең гаиләңә, һәм дә ниһаять шушы көндән синең өеңдә ризыкларың күбәеп китә. Кемдәдер кәрамәт булырга мөмкин, тылсымлы сүзгә. Ул бер сүз әйтеп куя, кешенең күңеле тынычланып китә. Бу Аллаһ Тәаләнең бер биргән кешегә карата бер кәрамәте дип атала. Ул була изге эшләр өчен. Әмма пәйгамбәрлек белән килә мугъҗизалар. Расул ул шул кеше кайсысы Аллаһ Субханаһу Тәаләнең динен халыкка җиткезергә җибәрелә һәм дә яңа шәригать белән килә. Пәйгамбәрләр мәрхәтлек булган Расулның шәригатына нигезләнеп гыйбадәтләрен кылганнар. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең тормышының беренче өлешендә ул башта пәйгамбәр булды. Һәм дә Аллаһ Субханаһу Тәаләгә намазларын, гыйбадәтләрен кылган вакытта Ибраһим алейһиссалам шәригатына караган һәм дә нигезләнгән. Һәм дә Ибраһим алейһиссалам шәригаты Курайш кабиләсе гарәпләр арасында юкка чыкмаган ул. Ул гамәлдә яшәгән. Һәм дә өстәмә пәйгамбәр буларак инде тулысынча Пәйгамбәр саллаллаһу аңлап Ибраһим алейһиссаламның шәригаты буенча Аллаһ Тәаләгә карата гыйбадәтләрен кылган. Расуллык килгәч Аллаһ Субханаһу Тәаләгәнең әмер килә. Син тур халыкка динне җиткез. Һәм дә шушы вакыттан, шушы аятлардан Аллаһ Субханаһу Тәаләнең пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям расул дәрәҗәсенә күтәрелә һәм дә яңа шәригать иңә башлый. Тәһарәт, намаз ягындан булсын микән? Намазны нинди вакытта уку, нинди рәвештә уку? Кем аны өйрәткән? Җибрил алейһиссалам. Аллаһ Тәаләнең вахи килсә дә, аны Җибрил алейһиссалам китереп, аны аңлаткан. Әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга өстәмә китап бирелде. Һәм дә үзенә бу бер муҗиза Куръан-ы Кәрим
Біз аны мұғжизасын өзіміздің ғади ақылымыз белән аңламасақ та, ул мұғжиза болудан туктамый. Чөнки галим кешеләр, кайсылары гыйлем ягындан, китап язу ягындан, тарих ягындан, китап, Кур'ан-ы Кәрим китабын ачып караган вакытта, аның төзелешенә карата шаккаталар. Бу кеше кулы белән, акылы белән җыелырлык гыйлем түгел, басырлык китап түгел дип әйткәннәр. Һәм дә без беләбез, Кур'ан-ы Кәрим Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә 23 ел иңеп торган. Әлбәттә, дөньяда 100 меңдән артык, 124 мең дип тә әйтәләр, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисләренә ничек нигезләнә пәйгамбәрләр килгәннәр. Төрле халыкларга, милләтләргә. Бу дөньяда Аллаһ Тәала һәрбер кешеләргә гадил һәм дә аларга Аллаһның бар икәне, бер икәне турында җиткезүче кешеләр килделәр. Шул сәбәптән карасаң, дөньяның кайсы өлешеннән карама, хәтта бик тә түбән бер кабилә булса да, аларда барыбер иң зур Аллаһ дигән, яки иң зур пут, яки иң зур теге Бог дигән бер илаһ бар. Кайсысы барча илаһләр өстеннән идарә итеп тора. Курайш кабиләсендә дә алар Ибраһим алейһиссалам диненнән шаткылар калган. Алар Аллаһка ышангандар, ләкин дә уйлаганнар, Аллаһ Тәала үзенең вазифаларын төрле путларга, теге рухларга тапшырып бетергән дип уйлаганнар. Шуның белән адашып киткәннәр. Һәм дә без күрәбез пәйгамбәрләрнең шаткаларын төрле дөньяда. Кайсы гына утрауда булмасын, барсында иман, ышану, теге үлемдән соң тормыш булачагына ышану дигән ышанулар, этикатлар бар. Безнең ислам динебездә дә бит иманыбызның зур өлешен алып тора, Аллаһка ышану һәм дә үлгәннән соң терелүне ышану һәм хисапка. Расуллар азрак булган, 30 меңдән артык. Шул кешеләр кайсылары чынлыкта хак динне җиткезеп яңа шәригатьне китергәннәр. Чөнки җәмгыять үсә барган, аларның арасында булган кануннары, аралашулары, гаилә мөнәсәбәтләре, сәүдә мәсьәләләре үзгәреп барган, катлауланган һәм дә шуннан яңадан расуллар килгәннәр. Кайсылары шушы шәригатьне, Аллаһ Тәаләнең канунын яңартып торганнар аларга. Шушы пәйгамбәрләр арасында улул азм, өстәмә зур гаят тырышлыкны күрсәткән пәйгамбәрләр. Иң беренче шулардан өлкәннесе ул Нух алейһиссалам. Шулай ук Ибраһим алейһиссалам, Муса алейһиссалам, Гайса алейһиссалам һәм ахыргысы пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ул аны Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә сыйфатлый хатимун набиин, соңгы пәйгамбәрләрнең тамгасы, мөһре, һәм дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям үзен ничек сыйфатлый? Менә төзелде бинады, һәм дә анда бер ләбинә җитми. Һәм дә мин шушы бинаның соңгы ләбинәсе дип әйтеп куела. Менә шулай Аллаһ субханаһу ва тааля безгә хак динне җиткезеп куйды, һәм дә шушы ислам дине шәригать, Аллаһ Тәаләнең кануны кыямәт көндә хәтлек яшәячәк, һәм дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям китергән дин, шәригать ничек уланы күрсәтте, шулай ул Аллаһ каршында кабул булачак иншалла. İnşallah. Hazreti İnşallah semene bunda 4 söz idi peygamber, Resul, Nebi, ilşi. İnda sizden etken sözlerden Resul Garab tilindagi söz deb aytganda, onun totaşası ilşi. İlşi. Ayya, Nebi indi ol Garab tilindagi söz, peygamber deb indani farsida bizde tatarlarda altılar indi. Yani ne peygamber degan işraqda biz Nebini ko'z aldına tutamiz. Indi ilşi degan vaqtda biz Rasulni ko'z aldına tutamiz. Rasul indi ol bizning, ya'ni ilşi yangi shariat alıp kilişe bitinde indi Nebi peygamber ol indi anga kadar bulgan şariatni davam ettirişi. Yani biz indi bütün peygamberlerge de peygamber deb ayta alabız demek. Şulay. Ayya. Indi Rasullar alar tegi yangi şariat boyunca kilişlerine anlaşıldı. Indi menimçe bu soruны tegi әзбусла ayırdık, anladık. Әлі ең қызығы mucize деген сөздің тегі тамырына кіріп кетсек, ол бетінде ғажизлік, яғни шондай тегі түбәнлік деп айтегенде, яғни кімді кім шушы mucizаны көре түбәнлікте қала. Түбәнлікте қала, яки ғажиз,
ягъни көчсез көчсезлеге. аны кабатларга. Аны кабатлый алмый, менә шушы теге түбәнлектә калуы белән, теге менә шуны кабатлый алмауы белән, инде ул шул көчсезлектән нидә калуы. Менә әле безнең теге хөрмәтле тамашачыларыбызга да гарәп теленең матурлыгы, гадәттә без инде теге мөгъҗиза дигәч, аны һәрвакыт чудо дип күз алдына китерәбез дә тамырын аңламыйбыз. Гарәп теленең логикасы, мантыйгы шундый матур, шундый менә аңлаешлы бит инде. Хәзер Һәм Имам Ан-Навави үз вакытында әйтә, Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямда алда булган пәйгамбәрләрнең мөгъҗизалары җыелган ди. Мәсәлән, кешене дәвалау. Али радиллаһу күзенә төкерә, дуа кыла, аны күзләре терелә. Бер сахабаның аягысына кул белән үткәрә, Фатиханы укый, аягы терелә. Айыру мәсьәләсендә Муса алейхиссалам диңгезне айыра, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям айны айыра, ике өлешкә. Һәм дә әгәр дә карасаң, шунлыкта Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямда бар шул мөгъҗизалар кайсылары булды үткән пәйгамбәрләрдә. Шуннан да теге пәйгамбәребезнең дәрәҗәсендә аның инде шундый теге дөньяга килгән миссиясын күрсәтеп тора, әлхәмдүлилләh. Инде пәйгамбәребез турында бүген без сөйләшәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Алдагы сорау да шулай ук инде пәйгамбәргә карата. Кайбер чыганакларда Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям 570, кайберләрендә инде 571 елда туган дип килә. Бу милади ел исәбе буенчамы? Пәйгамбәребез туганда хиҗри ел исәбе әле булмагандыр. Хиҗри ел исәбе кайчан башлана? Ни өчен ул пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям туу вакытыннан исәпләнми? Беренчедән шунысы әйтәсе килә, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям вакытында алар, ягъни ул туган шәһәрлектә гарәп кабиләләрендә безнең аңлавыбызча календар алып барылмаган. Аларда вакыйгадан караганнар. Нидасы бер сугыш, яки корылык, яки бер сауда, яки караван килү, яки бер патшаны алышуы вакыты белән, яки нидасы айның чыгуы, йолдызның атылуы белән алар шутлаганнар. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям туын шутлаганнар фил елындан. Шул вакытны кайчан Йемендан Абраха исемле патша гаскәр белән килә Мәккә җиллекләренә, Кабатулланы тармар итәргә. Менә шушы вакыттан. Хәзерге вакытта галимнәр ул вакыйгаларны төрле шиганакларга, булсын ук Йемен гарәп шиганакларына карап, махсус аны формулары бар, милади календарга куеп, алар шутлап чыгаралар. Һәм дә бер ел бу мәсьәләдә ялгышу авыр теге бик тә мәшәкатьле түгел. Чөнки тарихи яктан карасаң, мәсәлән, 50 елга ялгышып китү дә ул шул хәтлек теге зур хата түгел икән. Менә шунысы бар. Ләкин дә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның туу вакытын ул үзенә карата бер Аллаһтан бер рәхмәте, дөньяда бердән бер пәйгамбәр бар, кайсына махсус туган елын беләләр. 570 ел дип. Раббил аввал айы. Без аны хәзерге вакытта 12-нче көн дип шутлыйбыз. Аңар карата да бар үзенең карата мусульман галимнәренең үзенең фикерләре. Ләкин мәшһүр Раббил аввал айы 12-нче көн. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям аның турында үзе дә сахабаларына әйткән, һәм дә махсус үзенең туган көненә карата һәр дүшәмбе көн ураза тотып та барган. Инде хиҗри ел мусульманнарның хөкүмәтендә барлыкка килә. Кайчан мусульманнар дөнья күләм тарала башлыйлар, һәм дә аларда бурыч алу, игеннәрне чәчү мәсьәләләре килеп чыккач, салымнарны, зәкатларны җыю вакытлар килеп чыккач, аларның арасында вакытны түгел шутлау ихтияҗы килеп чыкты. Булай гына сахабалар утырмагандар, әйдәге уйлап табыгылы бер календар дип. Кайсы вакыттан дип. Юк, махсус караганнар кирәклегендән. Элеге вакытта кирәклек белән генә эшләрен эшләгәннәр. Чөнки көн сайын аларның тормышы эш белән тулы булган. Һәм дә сахабалар арасында киңәшмә була. Бу Умар бин Хаттаб халифлек алып барган вакытта календарга кирәклеге турында фикер килә. Киңәшләшәләр. Төрле фикерләр була. Пәйгамбәр саллаллаху туган вакыттан да, Мәдинәдә яши башлаудан да, Пәйгамбәр саллаллаху вафат булудан да, һәм дә алар килешәләр һиҗрат вакытындан. Кайчан мусульманнар Мәдинәгә күчеп китәләр.
шушы вакыттан яңа мусульман дәүләте барлыкка килә. Ул вакытта ул бер шәһәр эчендә генә, Мәдинә шәһәрендә барлыкка килә. Һәм дә шушы вакыттан яңа тормыш барлышланып китү сәбәбеннән, мәчетләр төзелү сәбәбеннән, мусульманнарны иреклеккә чыгу һәм дә ирекле рәвештә гыйбадәтләрен кылу сәбәбеннән Умар бин Хаттаб һәм аның тирәсендә булган сахабалар шундый бердән-бер фикергә киләләр, һиҗри вакыттан шутларга. Һәм дә ул вакытны андан китерелә инде иншаллаһу тәгалә. Hicri yıl исәбе иң яшь yıl исәбе дип әйтсәк буламы инде алайса? Яшьрәкләр дә бар. Яшьрәкләр дә бар. Северный Кореяда мәсәлән, алар үзләренең җитәкчесе Ким Чен Инма булган манда, шуның теге туу вакытындан үзләрен шутлыйлар. Әлбәттә, ул календарны төрле дәүләтләрдә үзенчә куярга мөмкиннәр. Ләкин дә барыбер дә дөнья күләм ул милади календар ул таралган. Һәм дә сахабалар вакытында да, табианнар вакытында да һиҗри елы беренчелектә булган. Бусын ул закат җыю, бусын ул хаҗга чыгу ягыннан, Рамазан аю мәсьәләсендә. Ләкин дә дөнья күләм аралашу дәүләтләр аралашу акча хисап ягыннан, игеннәрне чәчү ягындан бары милади ел белән хисаплаганнар, чөнки кояшның йөрүенә ул нигезләнә бит. Ә һиҗри ел аны айлары нигезләнә айның йөрүшенә. Ул һәр ел 10 көнгә артка сикереп бара бит. Менә бу милади ел ул бит бер караганда безнең пәйгамбәребез Гайса алейһиссалам туган вакыттан шулай бер караганда бер пәйгамбәрнең тууыннан гына шукланган пәйгамбәр дип әйтик инде, барлыкка килгән пәйгамбәр календар. Аңа кадәр күпме пәйгамбәрләр килеп киткән. Инде теге 124 мең пәйгамбәрнең күп бөлеше дисәң, теге бик күп бөлеше бит инде шушы Гайса алейһиссалам. Аннан соң уже пәйгамбәр Мөхәммәд кенә килде бит инде. Һәм арасы үзе 600 елга якын, ягъни 570 ел менә Гайса белән Мөхәммәд арасы күпме ел. Аңа кадәр булган календарлар менә, аңа кадәр булган инде шундый теге калган пәйгамбәрләрнең туу даталары берәр төрле шундай бер билгелеме, мәсәлән, безнең эрга кадәрендә шулга кадәр шул датада туган дигән әйберләр бармы? Бу мәсьәләдә галимнәр шутлап карыйлар теге. Мәсәлән, Ибраһим алейһиссалам 6000 ел элек яшәгән дип әйтәләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хәтлек, яки безгә карата мәсәлән, ниме? Ләкин дә мин сезгә искә төшерәсе килә шундый Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисе, кайсында бу мәсьәләне ул явып куя. Biz bütünümüz bilәбез, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nesli şutlanılgan. Hem de ul şutlanılgan Gadnen'ge hadlik. Bütün garipler bilgen Gadnen ul İsmail aleyhisselam'ның onuğu bulganın. Lekin de nindi buğunda bulganın. Birisi de indi iste tutmagan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vaxtında bir sahabe Gadnen'den son neslini şutlay başlagaz, o ayta bu yolgan deb etib qo'ya. Bu yolgan deb etib qo'ya. Ya'ni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleni yoba. Hem de üsteme ul anı o'zi de devam etmey. Aytib qo'ymay, men bilam, Gadnen'den son buldu falan, falandan son falan buldu, falan buldu. Ne sebepten? Çünkü Araplarda bulgan şunday bir mesele, Allah o'zining uruqlari bilan, tamirlari bilan şul hatda g'ururlanganlar, qaysisi ul g'ururlik, takabbirlikka da chiqqan, millatchilikka da chiqqan. Ol meselede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurashgan olay bir bilan. Aytgan Allah qarşında tenning tusine qaramasdan, kişinin nesline qaramasdan Allah Teala qarşısında bütünüsü tigiz. Lekin de ansında da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elbette kişinin derecesine, nesline qarata onun hürmetin, onun layıklı, onun qarşılığın geri qalkmagan. Peygamberlerinin qaysı vaqtda yaşaudan g'ibarat tugul, Allah'ın tarixinden. Biz ihtibar etsek de biz aytamiz bit, mana peygamberler bulgan 124 mingdan ortiq yoki masalan rasullar bulgan 30 mingdan ortiq. Lekin de har birisi esga tushirmay bit. Qur'oni Karimda biz bilamiz 25 peygamberning ismini. Qur'oni Karimda eng ko'p esga tushirgan Musa alayhissalom. Ne sebepten? Çünkü Allah'ın turmuşunda bulgan g'ibratli voqealar qiyomat kunida hatlik foyda keltiradi. Hem de bizning shariatimizga qarata u foydali. Biz ondan o'zimizga dars ola olamiz. Yo'g'isa Alloh subhanahu taolo ikinchi qabilalarda da bo'lgan qissalarni da esga tushirga onun qudrati bor. U butunisi bilan. Masalan, Zulqarnayn turunda Alloh subhanahu taolo esga tushiradi.
Хәзерге вакытта да бәхәсләр бар. Кем ул? Александр Македонский булганмы, яки Персиянең патшасы булганмы? Хәзерге вакытта да аны турында бәхәсләшәләр. Ләкин аны исеменнән гыйбарәт түгел. Бит гыйбарәт аңар бирелгән мөмкинлекләр, аны белән булган вакыйгалар. Әйе, һәм аннан соң да әле килеп чыгачак Яҗуҗ ва Маҗуҗ кабиләсе безнең тормышыбызга ничек тәэсирләре, менә шушы мәсьәләсенә карата Аллаһ Тәгалә игътибарга чакыра. Шул сәбәптән аларның яшәгән чорларын без белмибез. Һәм дә инде фарызлау гына була. Бар шундый фикерләр, кайчанда әйтәләр, Адам алейһиссалам 20 мең ел элек яшәгән дип әйтәләр. Бу хәтта теге кешенең геннарын тикшерү ягыннан китерелә. Теге буыннарның бүленеше бар бит. Канның бүленеше бар, клеткаларныкы. Менә шулардан карап, 20 мең ел тирәсендә дип әйтеп куючылар да бар. Аллаһ Тәгалә яхшырак белә. Ләкин дә алар калдырган үрнәк безгә ул кыйммәтлерәк иншалла. Иншалла инде менә шуны бүтән аңларга насыйп булса иде. Шуннан да инде алдагы сорау килеп ирешкән пәйгамбәребез туган һәм пәйгамбәрлек ингән елларда бөтен дөнья нинди хәлдә булган? Гарәп дөньясы торышын якынча беләбез кебек, менә бөтен дөньяда бу чорда нинди зур вакыйгалар була? Дөньяда нинди дин тотыла ул вакытта, нинди күренекле шәхесләр яши? Менә инде шушы пәйгамбәребезнең вакыты дип әйтик, ничек башлары. Шура. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында Аллаһтың бер рәхмәте ул индерелә, яши һәм дә туа гарәп утравында. Һәм дә гомер буе шунда яшәп, шунда вафат була. Ул шурга карата гарәп утравы ул дөньяның уртасы булса да, ләкин дә цивилизациядан, зур-зур хөкүмәтләрдән ул читтә кала. Таркалган кабиләләр, кайсыларында язу бар, ләкин дә безнеңчә институт, мәдрәсә, китапханәләр булмаган. Алардан инде булса бер мәгълүмат таралса, тел, шигырь аша таралган. Аларның хезмәте сәүдә булган. Һәм дә кайбер кабиләләрнең ул бер-берсе арасында сугыш белән, кан тугыш белән генә шөгыльләнгәннәр. Менә шундый дәрәҗәдә бу халык яшәгән, гарәп халкы, таркаулык халык, таркаулык хәлендә. Аларның көньяк ягында Йемен дигән дәүләт, үзенә карата зур хөкүмәт, гаять, машалла, кайсысының тарихи ягындан, бойлыгы ягындан әйтеп бетергесез. Аларның патшалары һәм дә анда яшәгәннәр гарәпләр дә һәм дә яһүдләр дә. Әгәр дә Кызыл диңгез аша карасаң, анда Эфиопия булган. Үзенә карата зур цивилизация. Хәзерге вакытта алар теге артта калган шикелле, ләкин дә ул вакытта аларда насара дине, христианнар алдынлыкта булалар, һәм дә гыйлем ягындан, культура ягындан, мәдәният ягында алар бик тә алга киткәннәр. Хәтта сахабалар шунда барып үзләренә бер гаделлек тормышын күргәннәр анда. Ирекле рәвештә ислам динен тотылганнар. Мисыр ягында Мукавкис, ул христиан дәүләтенең җитәкчесе. Католик яклары бит инде әйтәсек. Менә кая католиклар беренче дип әйтсәләр, менә ул менә шушы Мисыр яклары бит инде ул. Аннан соң Европа якларына күчәләр бит инде алар. Әгәр дә Сибир якларына китсәң, өскәрәк китсәң, Төркия якларына, ул вакытны Төркия дәүләте булмый, анда була Рим халкы, Рум, Дамаск булсын, Иордания, Палестина җирлектәрен булсын микән инде. Төркия хәтлек һәм дә Европа хәтлек ул Рим дәүләте. Гаять зур дәүләт, кайсысы идарә иткән ул вакытны дөньяның яртысы белән. Анда Ираклий патшасы. Һәм дә инде карасаң шулай Перс якларында ул вакытны Сасанидская империя дип әйтелә. Шулай ук дәүләт, шул дәүләт кайсысы инде Рим дәүләте белән алар көч сынашып яшәгәннәр. Аларның көч сынашулары булган асыл гарәп җирләрендә. Гарәп кабиләләр арасында, грек кабиләләр арасында, һәм дә перс кабиләләр арасында. Шуңар да кайр вакытны сорау да килеп чыга. Сахабалар ул җирләргә яу белән килделәрме яки ачыш белән микән? Әлбәттә алар ачыш белән килделәр, чөнки алар күп кенә
гарәп кабиләләрен иреклеккә чыгардылар һәм дә алар мусульман дәүләтләренә, үзенең гарәп кардәшләренә кушылырга бик тә риза булдылар, әлхәмдүлилләh. Чөнки күп мәсьәләдән мусульманнар гадел булдылар. Менә шушының арасында Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва салламның дәүләте бәләкәй генә дәүләтләр, таркалган дәүләтләр яшәгәннәр. Һәм дә Һинд якларын караган вакытта, әлбәттә байлык ягындан булсын, моторлык булсын микән, гарәпләр өчен аларда бик тә ул теге зур дәүләт, алар үзенең кылычларын Һинд исемнәр белән кушканнар, кызларына Һинд дип исем кушканнар, чөнки моторлык рәвешен караган вакытта, менә Һиндстанга гаять зур игътибарын салгандар, һәм дә әлбәттә бит инде бутларга табыну да булган бит инде. Һинд һәм дә Перс якларында. Һәм дә Перс дәүләтләре, императорлары гарәп халкына алар үзләренең теге кул астында яши торган кабиләләргә караган шикелле караганнар. Әлбәттә салымын җыя алмасалар да, ләкин дә аларның кул астында, аларның буйсынуында яшәгән кабиләләр итеп карагандар. Шуңар да Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары Пәйгамбәрдән хатны китерә башлагач, ислам дине турында, Аллаһны бер итеп тану турында, Пәйгамбәрнең исем Мухаммад дип искә төшергән вакытта, инде персларның Сасанид империяның императорлары аларны кабул итә алмаганнар. Чөнки әйтәләр, ничек инде сез дияне көтүдә йөртүче халык, шабаннар, сез безгә хәзер инде динне өйрәтәсезме дип инде үзегез исемнәрегезне безнең авызда безгә куйдыгыз микән дип искә төшерәләр. Менә Иракли мәсьәләсендә аларда христианнар, аларда бит булган мәгълүмат Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям турында киләчәк озакламый Пәйгамбәр дип. Һәм дә Пәйгамбәрнең сахабалары килгәч, алар игътибар белән тыңлаганнар. Күчтән эшләрен биргәннәр. Булсын микән ул Рим дәүләтенең җитәкчесе Иракли, булсын микән ул Египетның җитәкчесе Муқавқис. Хәтта без беләбез, Муқавқис ул бүләк итә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямга бер җарияне, кул хатын кызны, Мәрьямне, һәм дә ул Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның кәнизәге булып яши, һәм дә андан туа бер улы Ибраһим исемле бер улы хәтта туа, машалла. Инде менә бу шуннан да шундый бик без әйткәнчә гарәп җирләре бераз гына шундый таушалганрак хәлдә, бераз гына шундый бердәмсезлек булган вакытта дин килеп аларны баштап берләштерә, аннан соң инде үзеннән дә зурак булган нәрсә әйтеп киткәнчә, алар инде үскән иде, алар инткән иде, әле менә шушындый таркау хәтта ки дәүләт зур дәүләтләргә дә үтеп киреп, менә үзенең матурлык белән әле дин хайраңына тарала да бит әле. Менә әйткән Перс, ул Фарсы җирләре, алар кайчанрак динне кабул итә. Бүгенге көндә бит инде Фарсы җирләре күптән теге диндә. Алар динне кабул итә башлыйлар Абу Бакр һәм дә Умар бин Хаттаб вакытларында. Һәм дә динне кабул итү аларда шактый вакытка сузыла. 100 ел, 200 ел хәтта. Чөнки мусульманнар бер дәүләткә кергәч, һәрбер кешене ислам диненә кертүгә алар үзләренә максат итеп куймаганнар. Алар мусульман җитәкчелеген, мусульман шәригатын куйганнар. Һәм дә ни сәбәптән? Чөнки халык Аллаһның гадел кануны астында яшәргә тиеш дигән максатта. Һәм Перс халкына алар китап әһелләре дигән дәрәҗә бирәләр. Хәтта алар утка табын саналарда. Ләкин дә сахабаларга һәм табигъиннәргә һәм ислам динен дә яшәгән гарәпләргә персларның мәдәниятен кабул итәргә авыр булган. Чөнки аларда эне белән апалар арасында никахлашу булган. Күмү ягы мәсьәләсендә аларда җиргә күммәгәннәр, хайваннарга, кошларга ошатканнар, җәсәтләрне яки җандырганнар. Ризык ягындан нәҗасәт мәсьәләсендә аларда аларның күңелләренә шир кандырып торган. Хәтта Умар бин Хаттаб кушкан аларның шәһәрләре эчендә сахабаларга яшәмәскә, аларның шәһәренә читтә үзләренә яңа шәһәр барлыкка китергә. Чөнки алар белән бут алышмасын өчен. Һәм Перс халкы ирекле рәвештә яши шулай. Нәтиҗәсендә әкренләп балалары, аталары, аналары ислам диненә кирип,
dinni өйрәнеп, алар ислам динine чыгалар. Чөнки бит ислам динine кабул иткән вакытта да ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип әйттең дә, намаз укый башладың да, элекке үзенең мәдәниятендә булган гадәтләрне, киемнәрне, гореф-гадәтләрне бер рәвештә онытып булмый бит аны белән яшисең һаман. Һәм дә менә шушы яшәү шаралары ул шактый вакытка дәвам ителә. Хәтта перс теле ул хөкүмәт дәрәҗәсендә телгә әйләнә. Амиятлар халифалыгы вакытында гына гарәп теле тулысынча көчне алып, бөтен кул язма кагазлар гарәп теленә күчә. Моңар хәтлек перс һәм дә грек телендә барча документлар бастырылган була. Менә шулай. Чөнки күбрәк халык перс һәм дә грек телендә сөйләшкән була бит. Инде менә аңлашыла, табигыйннар заманында безнең Абу Ханифа да яши һәм күп кенә теге кайбер кешеләр менә ул бит Куфада, ул бит гарәп тә түгел, ул бит теге гарәпкә кагылышы да юк, үзе бер мәсхәб барлыкка китереп теге. Кенә аны мәсхәб тоталар дигән. Инде без әйтә алабызмы, ул вакытта инде дин чыннан да ул якларга да көчле барып җиткән иде, менә Абу Ханифа шундый зур галим булып ирешсен өчен. Андый ничек әйтеп була бит? Ул вакытта сахабалар шушы халыкка динне өйрәнергә мөмкинлекне бирделәр. Кем динне өйрәнәсе килә, милләтенә карамастан бөтенесе килеп, алар шушы сахабалардан, табигыннардан гыйлемне ала алганнар. Милләтчелек мәсьәләсенә караганнар, шул кешеләр кайсылары гыйлем ягыннан түбәнрәк. Икенче яктан перс халкы, Рим халкы, алар бит теге бай мәдәнияттә яшәгән, фәлсәфи гыйлемнәрне өйрәнгән халык булган бит инде. Мәдрәсә, институтлар да яшәгән халык бит инде. Алар хөкүмәтне төзи белгәннәр, алар гыйлемне төзи белгәннәр, алар китап дигән мәсьәләне белгәннәр. Һәм дә ислам диненә алар караган вакытта да аның байлыгын күргәннәр алар. Һәм дә нәтиҗәсендә дә менә шушы гыйлемне тарату, мәсхәбләр, төрле мәсәлән Куръан-ы Кәрим һәм дә хадисләргә нигезләнеп фикъ булсын микән гыйлем, иътикад булсын микән гыйлем, тәфсир дигән гыйлемнәр булсын микән, аларны менә шушы бүлемнәргә чыгару нәтиҗәсендә аларның да мәдәнияте шактый тәэсир иткән. Гарәпләр бит алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек хәбәр килгән, ишеткәннәр һәм буйсынганнар. Ишеткәннәр шулай җиткезгәннәр. Һәм аларга Куръанны һәм хадисләрне аңларга авырлык китермәгән. Аларның туган теле ул. Шушы телдә алар яшәгәннәр һәм дә аңлаганнар. Ни сәбәптән шушы хадистә монда өтер басып торганы. Перс халкы, Рим халкы, алар аны аңламаганнар. Аны аңлатырга кирәк булган. Һәм дә шушы яктан Абу Ханифа шикелле галимнәр, перс, грек якларында булган үскән галимнәр, алар инде ислам динен кабул итеп, халыкына матур итеп алар аңлаешлы рәвештә аңлата алганнар, әлхәмдүлилләх. Хәзрәт, инде мин бу сорауны биргән идем, шулай да инде безнең менә тамашачыларыбыз да биргән икән, шул сорауны биреп китим. Адам алейхиссалам бу дөньяга кайчан җибәрелә? Менә сез әйткәнегез кайбер чыганаклар 20 мең дип инде. Кызыклы сорау, менә дөнья кайчан яратылган, мәсәлән. Фәнни яктан ничәдер миллион элек, теге миллион еллар элек диюләре шәригать ягыннан теге дөреслеккә туры киләме, юкмы? Кайбер галимнәр бит миллиард дип тә әйтеп теге куялар инде. Вот ничәдер миллиард ел элек анда большой взрыв и шуннан китә тегесе монсы. Ничек кенә булмасын, инде менә сез әйткән шул яһудлар яшәгән дигән яһудларның календарларын калганда 7-8 генә мең бит әле. Алар үзләре әйтәләр, менә без теге дөнья барлыкка килгәннән саныйбыз дип. Бер яктан әгәр дә менә генетик код, шул кан буенча, ДНК буенча карасак 20 мең ел дип әйтәсез. Инде яһудлар 7-8 мең дип әйтәләр. Инде теге диндә булмаган галимнәр гомумән фәнни яктан үзебезне без фәнгә генә ышанабыз, дингә ышанмабыз дигән галимнәр, алар ничәдер миллион елларына теге әйтәләр. Менә ничектер шундый бер алтын урталыкка килеп буламы бу сорауда? Бу мәсьәләдә без менә мөселманлык буларак, әлбәттә үзебезне кызыксыну ягындан без инде аны эзләнәбез. Һәм дә кайсысы фикер безгә, күңелебезгә якынрак булса, шуны алабыз. Илле дә мәгәр моны шунда бер артыктан шигү генә булмасын. Чөнки бар шулай мөселман галимнәре кайсылары бу мәсьәләгә кергәч, алар кешенең теге булдымы шундый чара,
Кайсын кешеләр теге маймыл хәлендә яшәгәннәрен дип дә әйтүчеләр бар. Хәтта бар шундый галимнәр кайсылары әйтәләр, Адәм алейһиссалам бу дөньяга индерелгән кеше буларак, ләкин дә бу дөньяда инде кешегә охшаган маймыллар да яшәгәннәр дип әйтелә. Бездә ислам динебездә бу тулысынча читкә кагыла. Бу дөньяда Адәм балалары дигән вакытта менә кайсын без урамда күрәбез кеше дигән сыйфатында ул тулысынча Адәм алейһиссаламга нигезләнә. Моңар хәтлек кешеләр яшәгәнме? Яки яшәмәгәнме? Юк, яшәмәгән. Моңар хәтлек яшәгәннәр җиннәр. Ул яктан кайчан Адәм алейһиссалам барлыкка китерелгәч, фәрештәләр Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә әйткәннәр: "Я Раббым, инде моңар хәтлек куан түгелде бит. Кайсыларында булды ихтияр кеше. Ихтияр кеше булганы фақат җиннәрдә генә. Булар да инде ихтияр кишле булачаклар, Адәм балалары. Бу дөньяда алар Аллаһ Тәгалә каршында каршы чыгып, бер-берсен куан түгеп яшәмәсләрме дигән вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәтта Адәм балаларын барлыкка китерү мәгънәсен дә аңлатмый, ул әйтә: "Мин яхшырак беләм, сез аны бетермисез" дип әйтеп куя. Һәм дә шунлыкта без карасак, әгәр дә мусульман галимнәренең фаразлавы буенча ул түгел каралмый. Алар түгел каралмый. Христиан, Яһуд источникларын караганда, менә кемдер 8 мең дип әйтә. Хәзерге вакытта 20 мең дип әйтүчеләр. Әгәр дә тарих ягындан алар археологиягә нигезләнеп бит инде, алар миллионлаган елларга туры китерәләр, ләкин дә нинди рәвешкә кеше маймылдан барлыкка китерелгән дип, һәм дә ул үсеп барган, һәм дә үзенә карата үзгәрешне тапкан сәбәбеннән алар миллион елга туры китерәләр. Әле хәтта ки маймылга да бөтен судан барлыкка килсә, судан әле шул хәтта ки маймылга кадәр вакыт үткәнче дә ничәдер миллион ел үткән дигән фаразларны алып атсак, һәм инде Адәм алейһиссаламны гына калдырсак һәм менә бу миллион елларны алып атсак, теге судан маймылга кадәр һәм маймылдан Адәмгә әйләнүләрен бәлки шул теге ничәдер 1000 елга да кайтарып калып булыр инде. Бар шундый бер мәсьәлә. Ничек ул искә төшерелә хәдисләрдә? Шайтан ничек кешене алдалый? Шайтан сорау бирә: "Моны кем барлыкка китерде?" Кеше әйтә: "Аллаһ" ди. Бу агачны, бу фәләнне, бу балыкны фәләнне, бу күзәнәкне, бу күзәнәкне суын, аннан соң әйтеп куя: "Аллаһны кем барлыкка китерде?" дип. Ул кеше шуның белән алданып китә. Һәм дә кеше шундый фикергә килергә мөмкин, әгәр дә элекке вакытта бер нәрсә дә булмаса, Аллаһ та булмаган дип әйтеп куючылар бар. Ләкин дә безнең гыйльмебез буенча нигезләнәбез бит, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Аллаһка Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел, аның ышанудан. Ул үзеннән бар һәм дә аның ул вакыт белән шикләнмәгән. Менә шусы мәсьәләсе. Шуңарда бу мәсьәләдә безнең динебез әйтелик моңар җавап кайтармый. Чөнки ислам дине ул безнең тормышыбызда көндәлек кулланырлык шәригать кануны бит. Һәм дә менә шушы канунда аның файдасын күрелмәгәч, безгә җавап кайтарылмаган. Инде шуннан да бу кысыклы сораулар, менә бу теге пәйгамбәребезгә янындагы сораулар дип әйтик инде, шикрамасына сораулар бик күп калды, хәзрәт. Шуңа күрә без сезне икенче тапшырыга чакырып калабыз. Инде Аллаһ разы булсын. Киләсе тапшыруларда тиздән күрешебез дигән ният белән сез белән саубуллашабыз бүгенгә. Аллаһ разы булсын. Кызганыч вакыты чыгып килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва Алейкум ассалам ва рахматуллаһи. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегез төшерәбез, эфирда Имам Насыйри тапшыруы иде. Бүген бездә кунакта Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тәрбиячесе, шулай ук инде Казаныбызның Рөстәм мәчетенең имам хатибы Исмәгыйль хәзрәт бик киен иде. Аңа да, сезгә дә Раббыбызның сәламнәре булсын, бәрәкәтләре булсын. Сау булашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.